Өзім туым яғым Көгарсин районынан, шонда айтатыр райондар главный конюх район деп шуға қуанам. Қолға бір материал келіп білекті. Заведующий лабораторией Института общей генетики имени Вавилова, шонын ялылған. Шонын и институт коневодствоның ДНК-ларын текшеріп, мекетеріп сарғандарын әйләнудәрін, шоларын материалын оқып отырдым. Мына әлігі вақытта адаққы оледенение етіп әйтелер бет. Адаққы шона болғаннан соң, сонда білін яқта именно Южный Уралда формировать етілген тәуген әйтелер бет. Иагиппус етке ақшағынан болған, атқа әленіп біткен шол вақытына келіп саққан нелер бар. Именно шол Башқұртстан территорияында, Южный Уралда, сонда болған келіп саққан елқы. Мен Үфі елқы салы заводында әшлеген сақта институт коневодствоның Рязан өлкәһендәге. Сонда зав лаборатория иммунды генетика Хараброва меңа бір біз өзін атлардан ДНК-ларын текшертіп ебергенік, сонда материаларын шоның өзі шалтыратып сөйләшіп отырдық. Несін башқұрт атымының ысынап эш алып бармайғыз. Мен аптырап кеттім, несін болғанда. Хедін атығыз башқұрт тұқымы әлігі вақытта бүтәк текшерген тұқымлар бойынша ең көп отличие бар оларда. Генетический отличие. Несін неме деп еткенде, башқа біздің бетінде ата-бабалар электрге яуға үйрегендер, тігілейді, бұлай бетінде түрлі атлар алып кеткендар. Ана шоны әт түбінде отырған генетический материал, ең қалғаны біздің яқта шол сыққан атлар, анады тарпан типетлері, шоны мағырақ, пока шондай информация бара бетінде. Южно-Уральский тарпандан сыққан типе, айтып баралар бетінде. Мына шол генетика яғында қарағандай 4 отличие бар. Ана шол 4 не бет, башқа бір атталар сұрамай. С целью изучения генетических особенностей и филогенетических связей лошадей 12 местных пород был проведен генетико-популяционный анализ. И шунда мына не бойында ол вариабельный аллель деп аталар, ол генетика яғына ДНК-ның қарағанда әрбір өйліклері тепеден шол нелері, какой-то бір сифатқа признакқа нешуға жауап берген шол бөліге енді шол аллель деп атала бетінде. Ана шолардың не бойынша қарағанда вариабельность общего числа аллелей определенных СТР локусах, терминология бар енді, менялось от 141 башкирская лошадь до 93 бурятской породы. Число приватных, то есть микросателлитных аллелей в обследованных популяциях варьировало от 0. Бурятская, Забайкальская, Тувинская, Хакасская лошадь до 4 башкирская лошадь. При этом уникальные СТР аллели были зарегистрированы у лошадей большинства местных пород, включая башкирскую 4, мезенскую 3, Алтайский 2, Вятский 2, Якутский 1, Печорскую 1, Монгольский 2, Шетландский пони 1. Все. Инкуб нашел айырма как раз біздің Столповский деген бір доктор биологических наук, заведующий лабораторией сравнительной генетики животных, Институт общей химии имени Вавилова. Сокращение местных пород – это мировая тенденция, которая приводит к двум важным биологическим последствиям. Сокращение внутрипородной изменчивости и генетической эрозии генофондов. Эрозия – вымывание, юалган, что в свою очередь сказывается на адаптационных способностях и жизнеспособности животных. Алға апарып кемна кеше өзін ыңғайына ішлеп алып барап, бұрып алып барап, юртақларына шәп юрталар бетіне, сабышқатлары шәп сабалар бетіне өз яғына бұрғанан, әр
ул вакытта бер яхшы айгыр булды ине, уның меңәрләп колын алып калар, йөзәрләп, меңәрләп. Теге шәбрәк сабырга, теге генетик, теге экономик ягыннан аксал эшләр өчен шунысын карыйлар бит инде. Янында теге әдерәк кенә яра сабышкан, мел юрткан айгырлардан улар титтә торып кала. Уларның нәселе калмый. Шулай булгач, һәрбер буын һайын нәсел кыскарып бара, тарагайып бара. Менә әлеге вакытта, менә кыскарган, мәсәлән, дөнья сигендә теге русча әйтмешләр 5 чистокровный порода бар. Шулардан менә английский скакование, чистокровный верховой дип атала, арабский чистокровный, американский рысак, стандарт бродный дип аталар и тяжеловоз першерон и ахалтыкинский бар. Шулардан чистокровный, ул тукымга башка бернинди тукымны кушмайлар. Уларның теге ягында, улар теге достигли верх совершенства дип әйтәйенде. Менә шул 5 породаның 4-тәве бар әле вакытыннан гилметелмә әйткәндә угроза генетического срыва дип атала. Улар шул теге нәселлек тарайып бара. Менә хәзер американский юртакларын, стандарт бродный породаның, уның әлеге вакытта 2 линия бар, теге фамилия дип әйтәйенде. Ул теге Скотланд Валамайт. Ул икеһеле килеп сыга теге бер айгырдын балалары. Килеп сыга куан кушылу, теге не битне кровосмешение дип атала бит инде. Менә күп кенә ниләрдә YouTube'да ниләр битне халалар, менә чистокровный верховой атлар, таза канлы хабайга атлар сабышкан вакытында сабып барганда танауына каннар китә. Ула шул әйтә, ул теге наследственный уже доказанный ломкость кровеносных сосудов дип атала. Шул атлар сабыш ярыш вакытында сабып барганда аяклары ханып китә. Ни өчен дип әйткәндә, ул улардан бердән-бер талап булды, шәп сабырга. Хаумы, һөякләре нәкме, муртмы, кан тамырын яхшымы, юкмы, улар теге башка кешегә ул кызык түгел. Улар күпләренә кирәк сабырга. Шуны гына. Шулай булгач, менә нәсел таргайып, һәрбер буыннарның нәселенең информационный материал кәмеп бара. Шуга әйткем килә, башкорт атыннан 4 төрле отличие бар дип әйттеләр бит инде. Ана шуны безнең теге ул табигать ягыннан безнең атта хакланып килгән информация дип әйтәйенде. Шуны без менә шуны кәмитмәс өчен бүтә эш тапарга диш. Менә әйткем килә, әлеге вакытта иң теге борынгы культурный порода дип әйтәлә, ахалтыкинский дип әйтәлә. Улга 4-5 мең ел дип әйтеп баралар инде. Шул сакта да ул чистокровный порода, уларда шул угроза генетического срыва дип әйтмешләр, ул юк. Ни өчен? Элек бит инде төркмәннәр бит инде юртала яшәп, яннарында 1-2 аты гына булган. Улар да комда бит инде бик күп итеп тотып алмай. Шулар теге подворовое содержание дип аталган. Һәрбер кеше. И улар, если бияне торга булды ине, ул әллә кайда 100 километр яхшы айгырда элләп китмәй бит инде. Ул як күршендә бар, тегендә бар, якыннар шул торып, шуңа килеп сыккан, менә бу тукымзал эшендә күп айгырлар катнашкан. Шуга уларның теге нәселе төрлесе килеп сыган, генетическое разнообразие бар, и шуга 5 мең ел тукымга уга бернинди угроза юк. Менә шул мәсәлән, безгә дә шул башкорт атын шуга хаклап нитәргә кирәк. Безнең башкорт аты биттән нимәннән яхшы? Садамлы. Ул бит менә утырып сөкетләр 100 километр көненә әзерләнмәгәндә бердә тренировкада ни атлар сөкетләр һиндә мин йөреп кайталар. Ул бер ни куркынычлы юк. Менә мин институтта укыганда, диплом язганда минем рецензент булды. Сагадатов Гариф Фрухович. Ул тегене Маканский госконюшня зонаның шулякта эшләгән. Бер үзен узып китте, менә мин язылган теге линия Грозного дип шул башкорт атында шундый линия бар иде. Шул бу айгырда мин беләм дип әйтте инде. Менә һөйләшеп киттек. Шундый бер ни һөйләде.
шундый хәл булды дип. Моны мода киткәндә төркмәннәр Ахалтыкин атлары белән 6400 км Ашхабадтан Москвага бардылар. Ана шул моны әйбәт, тегеләр бу шулай дип һөйләп бардылар бит инде. Булай Гариф Фарухович әйтеп калды, безнең маршрут атлары сыламлык буенча бер ягынан да кем түгел дип әйтте. Анан ни өчен дигәндә, ана шул Грознойда бер шул мода киткәстә бер ул баш зоотехник булып эшләгән. Баш врач белән шул Грознойда ектик дә именно теге унда бит далаяктарында теге Чабанский стоянкалар бар бит инде. Тегендә һәр арасында 15-20-25 сакрым ти. Таң атканда сап китте шул егеп һавай түгел, тарантаска егелгән 2 кешене һөрәп, шул айгырман сап киткәннәр. Где-то ориентировочно көненә шул кояш байгансы где-то 100-120 км үттек ди. Ана шуны туктап куйдык ди. Мин сорадым инде, аттың хәле биттеме? Юк, безнең хәле битте ди. Ат әле уйламады барыдайын, ничаклы барга бар. Шуны әйтте. Менә кыскасы пример, шул башкорт атының сыламлыгы ничек көче бар. Шул хәзерге вакытта менә безнең 1 километрга, 2 километрга сабыштырып, башкорт атын сабыштырып, ул бер дә дөрес түгел. Безнең ата-бабалар бит нигә сабыштырганнар бәйге. Кәмендә 7 сакрым. 15-20-25 километр сабышканнар бит инде. Ни өчен дигәндә, шул араны сабып барырга ул аттан көчелә барырга тиеш, хәлилә барырга тиеш, садамлыгы барырга тиеш. Шул безнең ата-бабаларга иң кадерле айгырлар булган өйөр айгырлары менә шул бәйгене еңгәннәр. Ул төш каны бар, өйөкләрендә, хәңгерләрендә йөрәге көчле, тын юлы таза, садамлыгы бар. Шуларның ул колоннары шулай дип, шуны хаклап алып калырга. Безгә менә хәзерге вакытта, әлеге вакытта менә Советтер Союзы вакытында булганда менә Новокиргизский порода сагардылар. Будёновский порода, Англо-Карачаевская, Англо-Кабардинская и башка шундый атлар булды. Улар янәһе английский ат менән катнаштырабыз да, үзебезнең аттарды тегеләрдән куып итәбез дип. Улай булмай. Әлеге вакытта сабышкы ягыннан английский чистокровный верховой атка якын юк. Ул Формула 1. Ул ат менә әлеге вакытта менә селекция ягына караганда самый выдающийся порода. Үз ягына гына. В то же время ул теге где-то оны менә бер көн сабышта һине, икенче көне оны сабыштырып бу бик авыр. Сабышын саба барып яткансы ул теге скаковая машина дип әйтә инде. Ул барып үлгән сабырга может. Башкортта бүген 50 км саба, иртәгә утырып сыпыт 20 км ул тоже бара. Ул моментально хәл нитә каратнанмы, нидәнме үлән ашапмы хәл йып алала, иртәгә тагы китә. Шуны кадерләргә, шуны хөрмәтләп безнең атты шуга шул якка каратып тотынырга кирәк. Шуга бит менә революцияга тегеннән шул 19 буаттың башын ала, 19 буаттың алагында 20-сенең башында бит шул безнең Башкортстанда әйтеп баралар по некоторым информациям 67-70 конный завод булган. Где-то 2 миллион ярым елка булган дип әйтәләр. Шуга араб Уральское казачество, Яицкое казачество, Оренбургское, тем более башкортлар бит гел алганнар башкорт атлары. Хәзер менә кайбер әйткән була бит, яна бийек булды, яна ат башкорт аты түгел дип. Менә мин нидә карап торам, теге военный бонитер, теге ремонтер дип әйткәннәр. Улар кем атты хатып алып биргән армияга. Шуларга требование булган, солдатский составка 2 аршина 2 вершка, офицерские 2 аршина 3 вершка дип әйтеп барганнар. Шул илек метеорология кем белә, интернетта алып карарга может. Булган башкорт атларын, армияга хатып алганнар 2 аршина 2 вершка килеп 150-151 см. 3 вершка 155 см килеп сага. Шунда менә эре безнең атлар булган. Хәзер кемдер әйтәләр, менә 143-145-тән үтте һине, ул башкорт аты түгел дип. Улардан бар тегене башка каннар кушылды һине, ул бигәрәк булып бисә.
Но элекке бүта кешен теге шул караган яңа ат елкы булгас, улар хәстәрләп, моторлап, яхшы айгырларны калдырып, яхшы бияләрне калдырып үтергәс, шуны эре мотор атлар булган. Шуны менә и нигә башка татның менә шул бейеклегенә нитекән бер хоробитне, икенчесе төсе дип әйтеп баралар. Менә шул Ахалтинский породадан тоже һөйләп әйтәм, әлеге вакытта елкысылыкта где-то бер 60-70 икән төрле төс дип баралар. Генетик ягыннан бәйләнеш төс. Масть. Шулардан менә Ахалтинский породалар где-то 20-дән артык. Менә чистокровный верховойда туры, кара, әдмәд, ерән бар инде, и әдмәд генә күк. Şu başka 4 türlü gene var. Ama her bir tüs olacak genetik yanından beylenir. O informasiya, o дополнительный informasiya. Buna etek ala atlar bulabit. Ala, tek sıvar atlar. Şular buna hazırki vakit talpan kazal küp atlar, yurtaklar, sabışka atları talpan kazalına onlar yatıp ölüler. Peraplazmoz diye aytıp paralar bitinde. Şundan zarar kile. Şu ala atlarga, sıvar atlarga talpan kazalına onlar faktiski avramaylar. Ben şu vakit aytkanda o her bir tege tüs, her bir forma o genetik yanından beylenir. Şuga mena aytılır bitinde başka atımına kola tüsler bular işte. O absolutun dürüst değil. Nimet aytkanda bizden akbozat ninde tüste? Kuk, kara yorga, yil yerenim, vistegen neler bitinde vaxtındağı alatayın 6 ay bözlegen tip aytılır bitinde şultagi makal var bitinde. Şolay bulgaz, başkırт tilinde şunun hüller var. Әпәттік аяқларында бәкіл сайында ақ болды, маңдайында ақ болды, әпәтті ығызға кете бетінде. Бұл башқұрт татық түгіл, тегелер болып әтіп баралар бетінде. Мына башқұрт тілінде қашқа деген хөл бар, ақ мұрын бар, ақ бәкәл бар. Ананас деген хөлдің де башқұрт тілінде тәржіме етіп болмай. Негесін ол ананас бен яқта болмаған. Банан болмаған мен. Шолай бетінде. Шолай болғас, ақ мұрын, ақ бәкәл болған, олар болған. Buna күп кайбер кешеләр хылтай башлаган булалар менә безнең әлеге вакыт кызган сагышы мәрхүм инде Мурсалимов Виктор Степанович, Лукманов, Мугин Ахметов дигән кешеләр бик данлыклы шул башкорт атомысы шундый патриот булдылар. Шулардан шулар әйтәләр, менә шул ак тояклы атларны калдырмады дип. Улар селекционер. Улардан менә хәзерге вакытта шуның исемен менә шул данлыклы кешеләрнең исеменнән спекуляция бара. Ана шул ак тояклы калдырмалар, значит башка татты олай булмаска тиеш дип торалар. Шуга әйтеп баралар. Улар менә селекционер булган сакта, улар менә кемгәдер ак тояклы охшай, кемгәдер ак мұрынлы охшай, кемгәдер кара, кемгәдер туры, кемгәдер кула. Ул селекция ягынан барга тиеш. Если ата менә хәзерге вакытта бар кызганычка каршы так менә белгисләр дип әйтәк, в кавычках дип Владимир Иванович әйтеп, в кавычки дип әйтәләр. Кола булмаһа башкирский түгел дип әйтеп баралар. Моны мин мәсәлән шундый менә генетик ягынан тикшереп тә могу кешеләргә әйтергә. Менә миндә өемдә тора айгыр, хатып алган ялкы заводында, конь заводында фанан. Бияһе тоже. Бияһеле ниле саловый, русса саловый инде, хәзер башкортса ул дигән ак кола дип тә, хары кола дип әйтәләр инде. Шундый бар. 2 ел колунда берделәр, икесенә шул ерән бияләр. Ул ерән бия әлеге вакытта Күгәршин районында бер кеше хатып алды. Ул тәре. То есть аны хәзер генетик ягын тикшереп карак, бу айгырдан бу ниткәнен, шул уларның колында икәнен белеп була. Хәзер атаһы башкорт, әсәһе башкорт, колының башкорт булмай бит. Шул битендә килеп чыга. Ул моны аңлап булмай ундай кешеләрнең шундай теге хүлләрен. Шуга безгә менә нигә караганда безнең теге башкорт аты менә реестр, госреестр селекционных достижений дип аталган шунда язылган битендә. Башкирская порода универсальная. Якутская продуктивная. Новоалтайская продуктивная. Казахская продуктивная. То есть иткә хөткән телләр.
Әбедеке универсальный. Сабышларга ла, йөрешергә, иткәле, хөткәле бис барган бит инде. Шуңа безнең якта бер кыскартып кына менә шулай хөтегенә булырга тиеш, или итегенә булырга тиеш, ул абсолютно дөрес түгел. Без атты бис бөтә яктан карарга тиешбез. Хәзерге вакытта менә Урал районнарында Баймак, Әбьяли, Учалы, Белореттан егетләр күп нитләр, Хайбулланың теге хакимият башлыгы бит бик теге нитеп ята, шул теге тырышып, әйдә үткәрәйек ярышлар нитеп, ну, ыңгай караган кешеләр бит. Шул якларда башкорт атлары бар. Карап торам, менә матур атлар, менә кайбер айгыларда бүгеннән хайлап алып, конь заводка теге иң теге дөрес апарган учет гына эмес, тукымсал эш апарган әле булды инде конь заводта. Өфө конь заводында. Кызганычка каршы, әлеге менә теге всякий перестройка ыгызыгы вакытына тиклем Башкортстанда булган 22 тукымсал хуҗалык. Элек племенная ферма дип аталды. 22 булды. Шулардан да күпләре бит инде 20 тирәһе булганнар инде шул башкорт атымынса. Баймак районында где-то бер 6-7 постоянно булды. Унда кайда барма, Әбьяли районында менә күп теге бик данлыклы колхоз имени Калинина булды. Шул атларымны үз аерым итне. Ана Ирандык совхозында, Ирандык менә шуны әйтеп үткәләр. Бер кеше әйтә бит менә 91 елга башкорт тукымы булмаган дип. Шуга менә мин хурагым килә. Советтар Союзы вакытында шундый булды положение. Менә Ялкасалык завод дигән дәрәҗә бирелде хуҗалыкка ни өчен? Иле ул теге яңа порода сыгара. Или ул гаты внутрипородный тип ди. Менә безнең хәзер башкорт тукымында әйтәләр бит, бар учалинский тип и ирандыйский тип дип әйтеп баралар бит. Ана шул ирандыйский тип шул якта, ул теге зарегистрированы. Это внутрипородный тип. Ирандык совхозы, конный завод булып китте, где-то точно әйтә алмыйм, где-то 2000 елда, 1900 елларда 2005 шул тирәләрдә булды бит инде. То есть ул вакытта ул булган уже порода. Унда внутрипородный тип зарегистрировался, и шуга ул Ирандык совхозында шул тип тергелгәс, не тергәс бит, уга шул автоматически берилде статус Ирандыкский конный завод дип. Ә кеше әйтә бит, 91 елга ат булмаган, тукым булмаган, порода булмаган. Ул хәзер ничек аны аңларга? Өфе елгы заводы бит инде ничәмә еллар буе, ул 59 елда кумусный комплекс асалган. Уларда тәге вакытта бит төрле теге рабочий атлар тотканнар бит, егелгән атлар, бияләрен хауганнар бит. Уңган теге шул Урал ягынан күп атып алганнар бияләрде. И уга тиклем алдан ук килде бу тукымсал хуҗа заводы дип. Башкорт тукымы буенча. Если башкорт тукым булмагас, ул ничек уга бирелә? Ул теге беспородный поголовье, ул теге башкирский лошадь дигәнгә уга теге статус племенного хозяйства бирелмәй ул. Шуңа күп кешеләр хорап бирәләр, нишләп булмаганы тегеләй буламы? Башкорт менә атының хәтеремдә нин таба алмыйм. 60-70 елларда булды постановление Министерства сельского хозяйства СССР о признании башкирской породы, о регистрации башкирской породы лошади. Шуны аны без табабыз, барыбер табабыз, әйтәбез, аны шул күп кешеләрне әлеге вакытта как-то башкорт атының төшө уникальнысын үзенең ягына тарткан кешеләрдә урынына утыртка килә. Улай ярамай, потому нимә дип әйтәңгә, башкорт аты бит, ул Башкортстанда бит, башкортлар яшәгән, сувашлар яшәгән бит, татарлар, руслар бит яшәгәннәр бит. Улар да бит кулланылган улатларда. Улар да хатып алганнар. Хатып алган тукымларны хатып алды бит. Ул теге хуҗагына ярдәм була бит. Ул икенче атларда үстерергә тип, яхшырак атларда. Улар бүтән халык белән республиканың халыклары катнашкан. Әбер кемдер хәзер, менә мин автор, мин тегенеке, мин эшләнем, мин дип булат бирү шуны менә күңелдә икәй. Нимә дип әйтәңдә
мына линия спектр деп әйтеп келділер бит шул булды. Ол спектр туган Баймак районында. Оның иң һәйбәт шул балалары инде, шул продолжатели линия дип атала инде. Сарыбай менен Елгар улар Баймаксы Опахала эшләгән. А уларның балалары иң күп балалары Уфимский конный заводта. Ул кешеләр шунда катнашкан Мукминов, Мурсалимов, Лукманов, шул кешеләр улар со автор итеп килеп сыга. Ул да дөрес түгел. Ма күңелдә икәптер. Ул кешеләр күп эш алганнар, күп көч алганнар. Biz tarixlerini itkənlər. Şu yazmalarını yazıp biz aparganlar bitinde. Av kişilerin neyi yok, как будто заслугуларын yok. Gelip sığa. Koy bir şey ayta başlay bitinde. Bana tip nesi gerek tip aytaygında. Если birer ikinci tohumdan qanına koşuldu yine başka sıkıntılara onları bütünler kırkıt başlarına tebettiler. Sarası kaskara başlayar bitinde. Ol da olmayan hava dürüst түгел. Ne için buna şol spektrdan qartı taha bulayında Grimучит деген aygar. Şol aygırdan әйтүләре буенча, информация буенча бара ул şol aygırdan Grimучның атаһы булган Донской aygar дип. Әсә башкортский атаһы Донской. Ул моны вистиге сифатлар бар, һәйбәт кәүдәле, сыдамлы, өйөр яғынан қолымдар һәйбәт болған битне. Шуны алып, нәсәне калдырып алып белән формируется линия Гримуча. Шунан сыккан бит спектр. Аны хәзерге вакытта бар линия Гайраты. Гайраттан onun атаһы Байкал, Байкалдан атаһы Буран. Бер урында информация бар, Буран Башкирский Донской дип атала. Бер урында язылган Буран чисто Донской дип. Ола, то есть, Гайрат тоже Дон калары кушылган. Улар действительно стародонской атларды караһаң, хүрәтләрен, ниләрен, язмаларын без ул башкорт атына торыш итә. Шул бик булмаган, сыламлы, тибиндә йөргән Дон казаклары шулар атларын бит, улар харайдагына карап алсарга йөри алмаганнар бит. Улар тоже китүдә йөргәннәр, тибиндә йөргәннәр. Шулай карап, то есть, шул ике to'qim bir-birini sığamlığı, tüzümlüğü, ketüde tibinde yürü alganları oxşap durğaz, iki paradoks qoşulduğundan gelip sıqqan bir-birine oxşaş bitmedi. Şuğa bugünkü vaqtda qayber aygılar var, oğa yalnız qoşulgan başka neler qanlar var. Ol bugün bik heybet. 12 yılda Moskvaga aparıp yüründük yarışga nitip. Şunda da birinci orunda Prezident Российской Federasyonu yarışlarında olganda şu kende Moskvalar barıp benim başkatlıklarıma savuştular. Şunda yengip sıkan yerlerinin Gayas degen aygırın şu. Ula kövdehine karap durganda oğa kuşulargan boşut. Kanı başka скорее всего şu Донской kan bardır dip ulayım indi. Но ол бүгін прекрасно үйіріп бере. Қолындары һәйбәт келіп саға. Біз ол айғынан ешеп сағарып ташларға тейшпіз. Әйесі шул ғаязның нейлер дайынтқан тексерден ашылды дүрт түрлі бүтәлі онда болды. Шул түрке оқшамайтып бізден сағарып ташларға тейшпіз. Ол да дүрт түгіл бетінде. Бізге қазір әр бір атты, башқұрт атын елленіп, күлге Алла бірі күлге атаман бейлерінің қандарын алып, biz uyduğumuz şunu uyu var, biz dayınkan tiksettirip, nittirip, qaydan nitip, ana şu toqumdan işte motorlap işlep alıp giderken. Ne için degende, bugünkü gün kızganısına karşı, onu da işip aparılmay. En korkanısı. Men uylayım, şu başka at duranda köp, bəhəsə şu var bitinde. Men uylayım, ne için, o настолько уникальный порода, şu Русайтым каждым охота урвать. Что он не знает. Бана bir kılık ne hileyim. Konne zavutta işlegen sakta apardık выставка Эквируска, Москвага, iki başka tatında. Şunda apardık da выставка internetinde. Bir vakit iştip tarafında neler var, то представление выступают казаки с показательным выступлением подготовки конно-спортивной
комплекс баллада. На лошадях донской и башкирский пород. Мен аптырап кеттім, мен хәзер тегенде барып сақтым да қарап тарам. Икәү донской атлары йөриләр. Уларды береннән бутап булмай. Ике кара төстә атлаганнар да, бу җегетләр күрәтләр, дитләр. Онан сыккас мен барып тегеләрне таптым да һөйләшеп торам. Икләр башкирский атларны күрә тегезәр. Мына тегеләр бу ни торалар битендә. Мен мин вообще-то Өфө елка заводының баржа техника. Biz башкирский атларды алып келдек шул выставкага. Шулай итеп әйткән, бу әлбәттә уңайланып китте битендә итеп. Мен нишләп башкирский дип әйтәгез. Ну, башкорт атының даны таралган. Ул теге 5 бүтәһләр белә теге от слова башкирский лошадь испытывает кайф. Ана шуга булар дип торалар. То есть менә безнең атын мөмкинчелеге бар. Аны талап нитәргә кирәк. Шул бит ана теге Тверь өлкәсенә алып киттеләр бит инде. Снайп, теге снайп дип аталар бит инде. Онда улар нимә эшләгәннәр инде уларны, яра, если башка атын теге дан күтәреп шунда йөрәләр, уларга рәхмәт, бер әйтеп булмай. Безнең порода шул токым шул настолько уникальный. Безгә если без аны хаклап алып калмаган, безгә уят була. Только уят безгә вообще хәзер ташларга була.